Hayırlı kın hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizning studiyamızda Güzeliye G'niyatullina. Güzeliye ol bizning Xalqaro Totar qizi beygisining boshqarma direktori. Hem indi so'nggi vaqtda big motor kliplarında chiqdi Güzeliye. Naq mana shular shul kliplardan boshlaylik hali. Mana narsa tergish birdi senga mana shu Totar qizi, Botir Totar qizi turunda klip ishlarga. Білесің, аның тарихы ничек башланды. Билгеледер инде Мулан фильмы шықты кинотеатрларда. Дисней аны ясаган. Мин ул фильмны карандым да, шул кадәр илһамландым, кинотеатрдан чыктым һәм изли башладым. Менә безнең тарихта шундый батыр хатын-кызлары булган микән дип. Шуннан да мин бик күп тарихны өйрәндем, шу архивларны карадым, ләкин алар бар, ләкин бик аз. Шуңа күрә мин уйладым да үземнең дус кызыма шалтыратам. Таңсылу, әйдәле, менә шундый видео төшереп карыйк әле фото от белән. Гомумән безнең элек 15-14 гасырларда ниндирәк шундый хатын кызның образын сүрәтләргә кирәк дип. Һәм чыннан да бер атна эчендә тиз генә образны да уйлап таптык. Һәм ахырда менә шундый матур, миңа калса шундый беренче минең хисләр куркыныч иде. Куркыныч. Нәрсәсе белән куркыныч? Башкарып чыгарып булмасмы? Ул беләсеңме, ул образ шундый кыю, гадел һәм шундый батыр образ. Ә бит безнең татар кызлары нәфис, матур һәм минем өчен үзем өчен авыр булды ул образда булырга. Ул фотосессиядан соң хәтта минең температура 39 температура белән мин өйгә кайтып киттем. Һәм аннан бер көн, бер-ике көн узгач кына мин фотоларны чыгардым. Чөнки башта үземә дә тоемларга авыр иде. Чөнки ул бит минең идея ничек иде? Хәтер көне 15-нче гасырны сүрәтләргә, хатын-кызларның тормышын, образын, гомумән алар нәрсә аша узганнар, ниндирәк безнең гомумән тарихта шундый образлар булганмы дип. Менә безнең бит инде Биләр шәһәрен саклап кызларыбыз көрәшкән, аның легендасы да бар. Нәкъ менә син сөйлисең, шул минем күз алдыма килеп баса. Әлбәттә безнең кыю кызларыбыз булган. Һәм менә син шушы клипта шуны сүрәтләй алгансың. Biz аны бөтен дөнья татар конгрессының сайтына куйдык, Instagram битендә дә ул барды, халык ярата, карый, үзенең фикерен җиткерә. Менә шул эшләргә эшеннән син канәгать калдыңмы? Мин канәгать калдым, әлбәттә, һәм чыннан да мин күбрәк илһамландым. Мин киләчәктә телим күбрәк шундый образларны тагын да күрсәтергә. Чөнки безнең бөек татар хатын-кызлары да бар, мәгърифәтчеләр дә бар. Безнең бит инде ул теге барыбер Сорбоннада да укыганнар. Менә шул ук Мөхлисә буй булсынмы, Зөһрә Акчурина булсынмы, анда Сара Шакулова, алар чыннан да билгеле татар хатын-кызлары һәм хәзерге вакытта да 21-нче гасырда да без шундый шәхесләрне күрсәтергә тиешбез. Һәм әлбәттә идеологик яктан ул бит күбрәк үз аңны үстерергә, ул күбрәк тарих аша кешегә ачыла. Шуңа күрә мин телим киләчәктә дә бәлки Булгарда төшерергә, аннары телим мәсәлән Иске Казанда, шулай ук бренди мәгърифәтче образында, менә шундыйрак идеяләр белән яшим. Güzel, менә хәзер әйдә теге клипны яңадан бергәләп карап китик. Сөйләшүне дәвам итәбез. Сугышта батыр айырмалар зурдан. Туган җир илем югалмас өчен халкым минем көрәшкән. Судагы шәүләдән сөрмим, мин батыр була алам. Шикшеп Кыю намуслы булам, гаскәр юлына басам. Кырылсыз булса кем мин булам, татар кызыдан тоткан. Көрәшне дәвам итә алам, тугры кыю намуслы булам. Güzel, менә бу клипны караганнан соң бит
киемнәр, корал, ат, менә бит аларны уйлап табырга кирәк, аларны табырга кирәк. Кемнәр ярдәм итте сиңа менә бу образны барлыкка китергә һәм аның кулланган киемнәрне, менә ул коралларны табырга ярдәм итүчеләр. Башта ук менә минең күз алдымда образ бар иде. Һәм кая төшердегез? Менә шундый образ бар иде инде, сурәтләнгән иде һәм мин теләгән идем ат белән. Чөнки ат ул сугышта да катнашкан, һәм ул бик минем өчен, шәхсән минем өчен бик якын образ. Мин үзем дә атларны яратам. Һәм минең дусларым, кызлар шулай ук Кариев театры, Гүзәл Сагитова миңа булышты. Шуннан кызлар инде шулай ук алкалар белән, образлар белән булай башта ук шундый бер картина сурәтләнгән иде башында. Бик матур килеп чыккан. Рәхмәт. Менә алдагы фикереңне дәвам итәсем килә. Гүзәлия, син әйттең бит, менә Сарбонда укыган кызлар, Акчуриналар, алар бит инде күп булган. Мин сиңа тәкъдим итәр идем менә шу татар кызларын өйрәнгән, татар кызларының тарихын, эшен, мәгърифәтен өйрәнгән галимәбез бар безнең, Тәмин апа Биктимирова. Ул сиңа күп идея бирер иде. Шуның белән киңәшләшеп кара әле. Ярый, рәхмәт. Менә синең бит тагын икенче образың да бар. Инде хәзер икенче клибыңа күчик әле, Сөембикә образын син яктыртып, шундый матур икенче клибың да бар. Менә монсын уйларга, монсын иң беренчесе бит Сөембикә иде. Иң беренчесе Сөембикә иде. Аны мин уйладым. Бер ай дәвамында уйлап йөрдем һәм теләгән идем нәк республика көнендә шундый шулай ук милләтпәрвәр көн, Татарстан, Казан белән бәйле һәм мин теләдем тарихны һәм хәзерге заманны бәйләргә һәм шулай ук Сөембикә образы, хәзерге вакыттагы Сөембикә образы диеп һәм анда инде шулай ук без төшердек милли китапханәдә, Ушков йортында, Сөембикә Кремль мәйданчыгында. Безнең канда үткәннәрнең кайтавазы, тарих эзе һәм меңнәрнең урау юлы. Мәңгелекнең серле моңы һәм заманның якты җыры. Матурлыкка омтылу, сәнгать сөеп онытылу, хыяллардан очыну да барысы да бар. Гасырлардан узата килә ата-баба әманәте, ирек дәрте. Рухыбызда зур ихтияр, җиңү көче. Күңелдәге милли әһәң, битмәс илһам чыганагы. Йыллар аша, чурлар аша көчле, зирәк халкым, бердәм булып, алга барсын, мәңге, мәңге. Бик матур клип ансы да. Һәм әле Алла бирсә, менә киләсе сонда, Татарлар газетасының киләсе сонда синең шундый матур образың белән газетада чыгачак. Рәхмәт. Татарлар газетасын укырга, карарга язсын, менә кемнәр безне карый һәм тыңлый. Гүзәлия, мин әйтеп киттем, син менә халыкара бәйге, Татар кызы бәйгесенең башкарма директоры. Әлбәттә, быел Татар кызын без уздыра алмадык. Бу һәр безгә дә билгеле, пандемия. Менә бүгенге көндә әлеге бәйгенең халаты нинди хәлдә? Ул барамы, узамы, булачакмы? Әлбәттә, халыкара Татар кызы бәйгесе ул бара. 20-нче ел ахырына кадәр без региональ һәм безнең зональ этапларны Татарстан буенча тамамлыйбыз инде. Һәм әлегә без әйтә алабыз, март аена планлаштырабыз халыкара Татар кызы бәйгесенең финалын Үзбәкстанда, Ташкент шәһәрендә. Аңа кадәр инде әлбәттә безнең республика күләмендә зур бәйге узачак. Ансын март аена куйдык, март аеның башына, 8 март алдыннан, хатын-кызлар бәйрәме алдыннан. Шуңа күрә әлеге вакытта пандемия аркасында инде күп чаралар безнең уздырылмый, ләкин барыбер без ел ахырына кадәр чараларны уздырып бетерербез дип планлаштырабыз. Гүзәлия, сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Әле бу эшнең башлыгына менә шундый матур клипларны, халык ярата торган, халык күңеленә үтеп керә торган клипларын күбрәк булсын. Дөрестән дә ул ничектер менә хатын-кызларда да, гомумән халкыбызда үзебезнең халкыбызга булган хөрмәтне яңадан кайтара, ирештерә, горурлык хисләре уята, уңышлар сиңа бу эшендә. Рәхмәт, зур итеп аермын әйтәсем килә. Чынында ул минең бернинди идея да түгел иде. Мин үзем чын күңелдән мин аны эшләдем. Бернинди проект өчен дә түгел, менә үзем теләдем һәм чыннан да ул шундый бик күп комментарийлар, бик күп кешеләр миңа үзләренең хисләре белән уртаклашалар. Чит илләр язалар, төбәкләр, чыннан да ул шундый милләтпәрвәр видеолар булып чыкты. Рәхмәт. Менә шундый видеоларын күп булсын, теләген һәр вакыт артып торсын. Уңышлар сиңа. Бүген безнең Дөнья студиясында
Татар кызы халыкара бәйгесенең башкарма директоры, Бөтен дөнья татар эшләре форумы рәис урынбасары Гүзәлия Гыйниятуллина булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.